Азнакай районы мәктәпләренең унынчы сыйныф укучылары өчен өч көнлек хәрби җыен башланды. Ул Алферовка авылы янәшәсендә палаткалы лагерьда үтә. Булачак солдатлар кыр шартларында тәүге хәрби сынау-чыныгу алачак. Юноши наших десятых классов ездили на стрельбу в Казанское танковое училище, краснознаменные. Там э, провели боевые стрельбы с автомата Калашникова. И остальная часть сборов у нас проходит уже в палаточном лагере. На сборах дети изучают быт солдатской жизни, изучают такие предметы, как несение караульной службы, суточный наряд, сдают физподготовку, подтягивание, метание гранаты, кросс, бег на 100 метров, проходят занятия по радиохимбиологической защите. Өч көнлек лагерь тормышы тулысынча хәрбиләрнекенә якынайтылган. Без монда килеп урнаштырдык башта палаткалар, потом утын әзерләдек төнгә. Хәзер мин бастырам, хәзер мин бастырам, саклап үзебезнең базаны. Приехал сюда для прокачивания уровня военной дисциплины. Вот. Дружной командой маршируем. Все все умеют, все все могут. Неоднократно уже это делали. Надеюсь, все получится хорошо. Хорошо, чтобы ребята готовились, были готовы ко всему. Чтобы, ну, защищать родину всем надо. Меня и дед защищал, и все должны защищать. Вот каждое потомство защищает свою родину. Хәрби җыенның барышы белән муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин да танышты. Поздравляю вас со сборами! Ура! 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 Сез булачак Ватан сакчылары, дип Марсель Шәйдуллин аларга уңышлар теләде. Җыенда барлыгы 77 укучы катнаша.